Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва бәрәкәтү. Хөрмәтле туганнарым, кардәшләрем, милләттәшләрем. Борынгы аш пешерергә булдык, иншалла. Әби бабайларыбыз, әти-әниләребез безгә дә азгын эләкте. Шул ашларны ашап яшәгәннәр, әлхәмдүлилләһи, саулыклары да бик таза булган. Чөнки алар пешергәннәр андый теге итлеләрне постоянно ашамаганнар, тәннәрен чистартканнар, организмнары чистарган, уразаны тотканнар, чистартканнар. Шуның өчен без дә күчик әле берсәк аз гына борынгы ашлар белән яшәргә. Үзебезне берсәк тәннәребезне чистартыйк инде Аллаһның Сүбхәнә Тәгаләнең кушканы буенча. Хәзер без көн әниләр пешерә иде, мин беләмен бик. Көнбагышны изәләр, изәләр иде. Ни белән киледә, аны илиләр иде, аның онын бәрәңге измәсенә кушып, бәрәңге пилмәне пешерәләр иде. Иң беренче без су алабыз. Су алгач анарга яру карту салабыз. Яру карту пешеп килгәч, яру картуны алабыз. Аннары пилмәнне салабыз. Ул пилмәнне Аллан Алла бирсә, Алла бирсә, каймаклап, катыклап, яхшы гына яшел суганлап ашыйлар иде. Ашыйбыз Алла бирсә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кайнаган суга бәрәңге салабыз һәм ярты кашык чамасы тоз саласыз. Тоз салабыз инде. Ну, анда инде үзебез инде кабып карыйсың инде. Бер стакан сөт калдык, салдык. Аннары анарга бер күкәй салабыз. Аннары анарга дрожжи салабыз берсәк. Аннары тоз. Аннан соң салдык аларны әле бисмиллахир-рахманир-рахим. Аз гына көнбагыш мае салабыз. Бу камыр өчен, шулаймы? Да, камыр өчен аз гына көнбагыш мае салабыз. Сез инде камырны алдан әзерләп куйгансыз, күрәм. Да, алдан әзерләп куйдык. Йомшак кына шулай, бик каты түгел генә камырны басабыз. И шунардан йомырка күзле пәрәмәч ясыйбыз. Мөмкин итле күзен дә ясарга. Бу йомырка күзлене без ясыйбыз инде әби бабайлар ашаганны. Аны пәрәмәчәне ясыйбыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кәймә эченә без ит салабыз. Итне безнең фарыш ясыйбыз инде. Әзерлибез суган, тоз, борыч салабыз. Монда тавык ите дә бар, көлкә ите дә бар. Өч төрле иттән ясадым мин. Бик тәмле фарышы. Алла бирсә, Алла бирсә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ике төрле пәрәмәчә булыр, Алла бирсә. Пәрәмәчәне кыздырыр өчен май алабыз. Майны салдык. Бу көнбагыш маемы? Көнбагыш мае. Чистартылганмы? Чистартылган. Йомырка сатабыз. Йомырка эченә салабыз яшел суган. Аны тоз салып, шулай бутыйбыз. Бу нәрсә өчен кирәк булачак? Бу пәрәмәчәгә өчен. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Пәрәмәчәне отны менә салабыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аның уртасына хәзер шул начинканы салабыз. Менә шулай. Ай, Алла. Girdim kar ormanlarına, kolum karangılarına. Girdim kar ormanlarına, kolum karangılarına. Бәгырь каем сүзе куешы, ни күрсәк тә чыдаргам. Бәгырь каем сүзе куешы, Куеш ни күрсәк тә чыдарга. Менә пәрәмәчләребез пешеп өлгерде. Әлхәмдүлилләһи шөкер. Бик матурлар. Менә тәлинкәгә ашарга тезәбез иншалла. Болары бусы бәрәңге белән. Бусы дымды гына. Итле күзлебез дә бар. Бусы инде пиштә пешкән итле күзле пәрәмәчләр. Нидә? Духовкада пешкәннәре. Менә бу инде безнең пилмән дигәнебез инде, бәрәңге пилмәне. Беренче бәрәңге пешердек. Ул бәрәңгене без алсысып алабыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ә бу бәрәңгене инде аерым ашарга туры Бу бәрәңгене пилмән белән ипи урынына да ашыйлар инде, пилмән белән ашыйлар иде шулай. Элекке бит инде ипи, бәрәңге иң беренче ашлар иде. Бәрәңгесез, иписез өстәл юк иде. Гел шуныклар иде инде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бәрәңге өстенә ата яшел суган сибәбез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аннары инде менә пельменне мин ясап куйдым. Бу пельменнәр менә шулай ясала. Моны салабыз хәзер. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бик тәмле була. Эремчектән дә, творогтан да шулай ясыйлар иде. Бу начинканы без камыргыны җәеп салабыз. Моның эчендә бәрәңге, көнбагышны төеп, илеп, аның онын, ниен кушкан, оны көнбагыш белән кара катыш, и май салган, суган салган, борыч салган, тоз салган. Бик тәмле. Ә көнбагыш күпме күләмдә булырга тиеш? Көнбагыш инде нитәсең, бәрәңгеңнең инде 1/3 өлешен саласың. Әрчелмәгән көнбагышны ясадым. Блендерда аны иләдем иләктән, и аннан соң аның онын монда куштым. Әни дә шулай ясый иде. Әле инде бар нидә инде арчыган да аның белән ясамадым, аны былай гына менә үзем ашарга ясадым аны. Ашыгыз тәмле булсын, Раббым Алла. Шулай сез дә картлардан өйрәнеп, борынгыча эшләргә, ашарга Алла нәсип итсен, я Рабби, Раббым Аллам. Үлчәү турында инде без бит инде безнең кулларыбыз үлчәү иде. Чама белән без эшләдек борында. Онны да чама белән салдык, тозны да чама белән салдык, майны да чама белән салдык. Әлегечә граммлап нитеп түгел иде. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, ул вакытта да ашларыбыз тәмле иде, әле дә менә чамалап кына салдым. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, барысы да әйбәт булды. Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Аллаһ Тәгалә, я Рабби, җир йөзенә тынычлык биреп, Раббым Аллам, бу авыруларда тиз генә китеп, шул тәмле ашларыбызны бергәләп ашап, сөенеп, сөелешеп, Раббым бер Ходаем, әти-әниләрне хөрмәтләп, телебезне югалтмыйча, динебезне югалтмыйча, я Раббы Ходаем, катнаш никахлар булмыйча, азиз Аллам, яшәргә нәсип булса иде. Коръән укып, намаз укучылардан булып, Аллаһ Тәгалә нәсип итсен иде. Һәр Мухаммед Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм өммәтләренә. Азиз Аллаһ Тәгаләм, Ходаем, я Рабби, яхшы үлемнәребезне биреп тә, Раббым Аллам, җәннәтләрдә дә шулай бергәләп, шундый өстәлләрдә, шундый матур бакчаларда йөрергә бергәләп инде Аллаһ Тәгалә нәсип итсә иде. Итмәсен, йөрәк бит балай, шаулатып җыр.